Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар, очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Татар дөньясы яңалыклары. ТАССРның 100 еллыгы флагы Башкортстанда. Алда да милләтләрне туплатыр өчен, аларны рухландырыр өчен шундый темплар белән эшләр дип бурыч та куябыз, өметләнәбез дә. Уку бер, таләп башка. Без дәресләрдә Каюм Насыйрины, Муса Җәлилне һәм Габдулла Тукайны укыйбыз. Чирдән дәва бер. Татар халкым дигән быер күңелебезгә шул кадәрлек ятып калды. Аны яратып, бөтен күңелебез белән йырлагалы әзерләнеп, хәзер җиңгәле дип килдек. Каюм Насыйри биографиясендә тарихи ялгышлар бармы? Ул яшәгән чорның крестьян тормышын кешеләргә инде, балаларга, олыларга шул тормышны бирергә тырышабыз. Хәтер мәңгелек сәхифәсендә пулеметчы Таисия Сабирҗанова. Әни военкоматка барып җылап сорап та караган ие. Малаем да китә, ирем дә сугышта үлде. Кызымны гына ичмасам калдырмасын ди. Дөньяга сибелеп яшәгән халкыбыз тормышында көн саен бихисап чаралар һәм яңалыклар була. Аларны сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсе. Екатеринбургта татарларда тамбур белән чигү сәнгатенә багышланган күргәзмә ачылды. Ул Урта Урал традицион халык мәдәнияте үзәгендә 26 апрельгә кадәр эшләячәк. 20 мартта Екатеринбургта кино йортында Татар киносы көннәре проектын ачу тантанасы уза. Чарада татар кино җитәкчеләре һәм Байгал фильмын иҗат итүчеләр катнашыр дип көтелә. 22 март көнне 14 сәгатьтә Сургут шәһәренең Ак калфак татар хатын-кызлар җәмгыяте Калфак туе кичәсен уздыра. Оештыручылар калфак тарихы белән таныштырачак һәм аны тегү, бизәү остаханәсе булдырачак. Уфада Татар китабы клубы ачыла. Аны Рузилә Якупова җитәкләячәк. Клубның беренче утырышы 28 мартта узачак. Пермь краенда татар кызы бәйгесендә катнашу өчен гаризалар кабул ителә башлады. Конкурста 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәрге кызлар катнаша ала. Төмән өлкәсендә татар ашлары 2020 бәйгесе узачак. Конкурста катнашу өчен гаризалар 28 мартка кадәр кабул ителә. Финалы 29 мартта. Самарада балалар дини укыту үзәге коммерцияле булмаган өстәмә белем бирү фонды оештырылачак. Татар әдәбияты классигы Галимҗан Ибраһимовның 1917 елдагы инкыйлабка кадәр язылган тарих белән бәйле булган әсәрләре һәм 1908 елда язылган Борынгы ислам мәдәнияте китабы Кирилл имлясында басылып чыгачак. 15 томлык академик басма 2021 елда тулы рәвештә эшләнеп тәмамланачак. Соңгы 11-15 томнарда әдипнең тарихка караган хезмәтләре, публицистикасы, хатлары һәм документлары урын алачак. 4 апрельдә Марий Эл Республикасының Йошкар-Ола шәһәрендә Марий Элдә яшәүче татар кызлары арасында Сылукай республика конкурсы узачак. Аны Марий Эл Республикасы Татар милли мәдәни үзәге, Республика татар мәдәнияте үзәге оештыра. Дөнья буйлап сибелеп яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар һәм яңалыкларны безгә сез дә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләшү өчен адресыбыз экранда. ТАССР төзелүенең 100 еллыгын билгеләү уңаеннан флаг эстафетасы Башкортстанда. Исегезгә төшерәбез, әлеге эстафета Улан-Удэ, Кострома, Владивосток, Находка кебек шәһәрләрдә узды инде. Күп санлы милләттәшләребезне берләштергән байракны якыннан хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова күреп кайтты. Соңгы җанисәп мәгълүматларына караганда, бүген Башкортстанда миллионнан артык милләттәшләребез яши. Төбәктә дистәләгән татар иҗтимагый оешмалары эшләп килә. Байракка республика билгесен әлеге оешмаларның җитәкчеләре беркетте. ТАССР төзелүнең 100 еллыгы флагына тугандаш Башкортстан Республикасы билгесе беркетелә. Алкышлар, дуслар! Тантаналы көтеп алынган мизгелләрне күрер өчен Уфа Нур татар дәүләт театры залына җәмгыятьчеләр һәм милләт җанлы татарлар җыелды. Үзенчәлекле эстафетада Милли шура рәисе Вәсил Шәйхразиев та катнашты. Без әйтәбез, ике республика, бер халык дип, шуңа күрә менә бердәм эшләп, хактан да безнең оешмалар ягыннан, вәкиллек ягыннан эшләрнең алга баруларын без күрәбез, сыйфатлары буенча, саны буенча, шуңа күрә алда да милләтләрне туплатыр өчен, аларны рухландырыр өчен шундый темплар белән эшләр дип бурыч та куябыз, өметләнәбез дә. Уфада татар тормышы гөрли, иҗтимагый татар оешмалары актив рәвештә чаралар оештыра. Җитәкчеләр рәтендә яшьләр дә бар. Дүрт ай элек Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеген Альфред Дәүләтшин җитәкләде. Күптән түгел вәкиллекнең яңа офисы ачылды. Шул уңайдан биредә җәмгыятьчеләр очрашты. Быел бик күп чаралар узачак, районнарда да, төбәкләрдә дә һәм инде Уфабызда да. Инде бергәләп бөтен иҗтимагый оешмалар белән, әлбәттә, безнең Башкортстаныбызның хакимияте, хөкүмәте белән бергәләп эшләргә насыйп булсын. Ике көнлек эш сәфәре вакытында Вәсил Шәйхразиев баш мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин белән дә күреште. Очрашу вакытында Бөтен Русия татар дин әһелләре форумына әзерлек турында сүз барды. Шушындый безнең бөек шәхесләребез булганга, геройларыбыз булганга без бик шатбыз. Җиңү бәйрәменә 75 ел тулу уңаеннан Вәсил Шәйхразиев шулай ук Бөек Ватан сугышы ветераннары белән очрашып, Бөтендөнья татар конгрессы медальләрен тапшырды. Тумышы белән Бөгелмә шәһәреннән Әсхәт Минһаҗев сугышның башыннан алып азагына кадәр разведчик була. Якын дусы белән сугыш беткәч, Уфада яшәргә сүз куешалар. Иптәше һәлак булгач, Әсхәт Минһаҗев сүзенә тугры кала һәм гомере буе Уфада яши. Сезгә дә бик зур, бик зур, бик зур рәхмәт. Шушы бөек җиңү өчен, бүгенге бәхетле тормыш өчен. Ришат Исмәгыйлевка исә тиздән 100 яшь тула. Сугыш кырында радист булган милләттәшебез бар гомерен балалар укытуга багышлый. Татарстан вәкилләре гадәттәгечә кыйммәтле бүләкләр белән килгән иде. Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегенә җиңел машина һәм Төмәнәк татар тарихи-мәдәни үзәккә микроавтобус тапшырылды. Автобус була дигән сүзне ишеткәч тә безнең Ак калфакка йөри торган шушы җырчыларыбыз, алар ура, авылларга концерт белән йөри алабыз икән диделәр. Менә иң олы бүләк шушыдыр дип уйлыйм мин. Шушылар тарафыннан әйтелгән шушы әйбер. Төрле төбәктә яшәгән 5 миллионнан артык милләттәшләребезне берләштерүче әлеге байрак Башкортстаннан Мәскәүгә юл алачак. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Свердлов өлкәсе Түбән Серга районы Үрмәкәй авылы укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча өлкә һәм төбәкара олимпиадаларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Шулай ук шигырь укучылар конкурсларында да җиңүләр яулыйлар. Дөресен әйткәндә, үрмәкәйлеләр туган телне укыту проблемасыннан котылып кала алмадылар. Ә татар теле дәресләре мәктәпләрдә беренче сыйныфтан алып, тугызынчыга кадәр атнасына нибары ике генә сәгать укытыла. Үрмәкәйлеләрнең уңыш сере нәрсәдә соң? Үрмәкәй авылы архив документларында беренче тапкыр 1765 елда искә алына. Бүген ул Свердлау өлкәсенең Түбән Серга муниципаль районына керә. Бу район составында шулай ук татарлар күпләп яшәүче Уфа Шигыре, Әрәкәй, Акбаш, Аккүл, Шәкүр авыллары да бар. Бүген Үрмәкәйдә 404 хуҗалык, 16 урам, барлыгы 800 гә якын кеше яши. 30 ел элек авыл мәктәбенә 200 гә якын бала йөргән булса, хәзер инде 65 укучы гына белем ала. Я пришла работать в эту школу в 1994 году. И мне дали 5 класс, где было 22 ученика. И вот с тех пор, год от года, учащихся становится все меньше и меньше. Но вот на сегодняшний день количество учащихся стало стабильным. Это в районе 60-65. Үрмәкәй авылы мәктәбендә сәләтле балалар белем ала. Шуларның берсе 6 сыйныф укучысы Карина Мөхәммәтҗанова. 2020 елның гыйнвар аенда ул Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган вакытсыз 2019 елда Без барыбыз да бала чактан дип исемләнгән Бөтен Россия иншалар конкурсларында бүләкле урыннарга лаек була. Инде талантлы яшьләргә ярдәм итү Золотое сечение үзәгендә белемен арттырырга да өлгергән Карина. Миңа булыша әнием. Аның исеме Эльза. Ул шушы мәктәптә балаларны укыта. Миңа инша язарга булыша Эльвира апа. Үрмәкәйдә ана телен саклауга зур игътибар бирәләр. Татар теле атнага икешәр сәгать беренче сыйныфтан алып тугызынчы сыйныфка кадәр укытыла. Без дәресләрдә Каюм Насыйрины, Муса Җәлилне һәм Габдулла Тукайны укыйбыз. Туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Укытучылар әйтүенчә, мәктәптә яңа татар теле дәреслекләре җитми. Төбәкләрдә укыту рус мәктәпләре өчен булган татар теле дәреслекләре буенча оештырылган. Ә олимпиадалар татар телле мәктәпләр программасы буенча үткәрелә. Олимпиадага барыр алдыннан үзебезнең укыган дәреслекләр белән генә түгел, икенче китаплардан да белем бирергә тырышабыз балаларга. Олимпиадага барып, урыннар алып кайтсын дип теләп калабыз бик. Татар телен сабыйлар балалар бакчасында өйрәнә башлыйлар һәм мәктәптә дәвам итәләр. Сыйныфтан тыш чаралар да туган телдә үткәрелә. Мәктәп укучылары Халкым мирасы дип исемләнгән өлкә конкурсында, балалар сабантуйларында һәм Җәлил укуларында актив катнаша. Классик белем һәм ата-бабаларыбыздан калган сәнгать, тарих бер рәттән өйрәнелергә тиеш. Бу укучыларның киләчәге өчен бик мөһим, ди Үрмәкәй мәктәбе укытучылары. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдышева, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Татар булу минем өчен бик тә зур горурлык. Мин моңа бик горурмын. Нигә дисәгез, безнең инде татарның инде үзенең үзенчәлекле тәрбиясе бар, үзенең гореф-гадәтләре бар. Моны, моны безгә әти-бабалардан калган. Шуны, шуны без киләчәктә дә алга табан саклап калырга тырышырга тиешбез. Безне тәртипкә генә бастыра. Динебез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик куатлы. Бу да безгә бик зур тәрбия бирә. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чирдән дәва бер. Татар халкым дигән быер күңелебезгә шул кадәрлек ятып калды. Аны яратып, бөтен күңелебез белән йырлагалы әсәрләнеп, хәзер еңгәле дип килдек. Каюм Насыйри биографиясендә тарихи ялгышлар бармы? Ул яшәгән чорның крестьян тормышын кешеләргә инде, балаларга, олыларга шул тормышны бирергә тырышабыз. Хәтер мәңгелек сәхифәсендә пулеметчы Таисия Сабирҗанова. Әни военкоматка барып җылап сорап та караган ие. Малаем да китә, ирем дә сугышта үлде. Кызымны гына ичмасам калдырмассың ди. Төмән өлкәсенең Төмән районында Татарстан көннәре узды. Салаир авылы мәдәният йортының сәхнәсендә 120 чыгыш, 400 дән артык катнашучы. Ике атна дәвамында артистлар татар авылларында халкыбызның иҗаты белән таныштырачак. Гала-концерт 28 мартта булачак дип көтелә. Төмән районы Салаир авылында татар мәдәнияте көннәре беренче тапкыр уза. Төмән өлкәсендәге 15 татар авылының берсе ул Салаир. Фестиваль ачылу тантанасына 500 дән артык кунак килде. Авыл мәдәният йортында аларны җыр һәм җирле осталарның күргәзмәсе белән каршыладылар. Татар мәдәнияте көннәре Төмән районында ел саен уза. Ә бу өлкә фестиваленең төгәлләү этабы. Сәхнәдә бер юлы берничә конкурс уза. Түгәрәк уен, халык иҗаты һәм иртәнге йолдыз. Фестивальне оештыручылар Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиллеге, Төмән өлкәсендә яшәүче татарларның Себер татар һәм татар милли мәдәни өлкә бүлгесе һәм төбәк хөкүмәте каршындагы милли эшләр комитеты. Важно то, что мы вместе сообща взаимодействуем, то, что мы бесконфликтно живем, работаем и развиваем нашу территорию. Сегодня мы сюда приехали за хорошим настроением. Я думаю, вы приехали с такими же намерениями. Пусть все так и будет, иншаллах. Төрле жанрда 120 ләп чыгыш. Катнашучылар балалардан башлап пенсионерларга кадәр. Һәрбер муниципаль берәмлек җирле талантларын җибәргән. Муллаш авылы 12 номер тәкъдим итте. Аның горурлыгы ансамбльләр, зурлар өчен 6 һәм балалар өчен шулай ук 6 ансамбль эшли. Муллашлылар шаярып җыр һәм бию мең төрле авырудан дәва диләр. Түгәрәк уен Бөтенроссия конкурсы җиңүчесе Пышна ансамбле Себер татар җырларын башкарулары белән атаклы. Бу конкурска алар өр-яңа костюмнар да тектергәннәр. Без Луиза Сурметова Ильясованың китабын алдык та, анан ачтык та, рәхәтләнеп шушы ай, ай бәгырем, вай бәгырем. Бу йырны ул язып алган. Талымхата яшәгән, аннан Каскарага күчкән Шәмсия апа Насыровадан, Мәгъсүмә әби Сабирова йырлый иде. Ну, безнең әти-әниләребез шушы йырны гел йырлап үткәннәр. Каскар мәдәният йорты татар иҗат төркемнәренә бик бай. Ул Каскар, Янтык, Ямбай һәм Турай авылларын берләштергән. 13 ансамбль татар мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап килә. Иң яраткан үзебезнең татар поэтасы Мөнирә Хөсмәтуллинаның йырын сайлап алдык. Татар халкым дигән бу йыр күңелебезгә шул кадәрлек ятып калды. Аны яратып, бөтен күңелебез белән йырлагалы әзерләнеп, хәзер җиңгәле дип килдек. Жюри әгъзалары катнашучыларның күп булуыннан канәгать. Бу халык иҗатына кызыксыну артуны дәлилли. Ләкин фольклор чыгышлары саны кимегән. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар шул ук элеккеге башкаручылар һәм төркемнәр. Районга мәдәният өлкәсендә эшләүче яңа белгечләр кирәк, ди жюри әгъзалары. Белгечләр булган җирдә, әлбәттә, уңышлар күренә, ярылып ята. Белгечләр җитешмәгән җирләрдә инде башлангыч шундый түбәнрәк дәрәҗәдә дип әйтәсе килә. Бәлки, безгә мастер-класслар өйрәтә торган семинарлар үткәрергә кирәктер өлкәдә, өйрәтергә кирәк, сөйләргә кирәк. Халык иҗатын карарга тамашачы зал тутырып килгән. Алда ике атналык гастрольләр. Максат, Төмән районында яшәүче барлык татарларны халык иҗаты белән таныштыру. Артистлар үзләрен күрсәтсә, тамашачылар күршеләренең иҗаты белән таныша. Төмән районының 15 татар авылының барысында да диярлек мәдәният йортлары бар. Инсаф Абдулла, Софья Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Каюм Насырый Яшел Үзән районының Югары Шырдан авылында дөньяга килгән. Ә туган йорты Олы Ачасырда. Ул йортта хәтта аның кулы белән эшләнгән кәнәфи, шкаф һәм башка әйберләр дә бар. Бу аның әлеге йортта туып, шунда яшәгәнен дә аңлата. Димәк, тарихи чыганакларда хата киткән. Алдагы видеоязманы карыйк. Олы Ачасыр авылы шактый бай һәм кызыклы истәлекләр саклаучы сала. Монда без үткән һәм бүгенге заманны берләштерүче тарихи һәйкәлләргә дә тап булдык. Бүген сүзебез нәкъ менә шуларның берсе хакында. Хәзер без сезне 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы урта хәлле крестьян йортына алып керербез. Ишек алдына кергәч үк безне йорт сакчысы каршы алды һәм биләмәләре буенча экскурсиягә алып китте. Башта җылы абзар, элек монда яңа туган йорт малын тотканнар. Хәзер инде бу җирдә үләннәрне киптереп саклыйлар. Барысы да Каюм Насыйриның Шифалы үләннәр китабы буенча җыелып эшләнгән. Ә менә бу парталар һәм язу тактасы элеккеге мәктәп чорларына алып кайта. Шуннан соң зур урам базы яныннан кул эшләре сараена кереп киттек. Оста куллы кеше, 70 төр һөнәргә ия булырлык йорт хуҗасы буш вакытын менә монда үткәргәндер. Ә менә монысы инде күбебез яраткан җәйге келәт. Эссе көннәрдә шунда хәлләнеп ял итеп алырга була. Аны монда кияү келәте дип атыйлар. Сәбәбен үзегез чамалыйсыздыр. Ишек алдын карап чыккач, йорт эченә юнәлдек. Әлеге йортның бер үзенчәлеге бар. Монда ике ишек. Нигә дисәгез, монда ирләр кергәннәр, бу яктан хатын-кызлар кергәннәр. Чөнки элек-электән ирләр белән хатын-кызлар йортта ике төрле якта утырган. Без, әлбәттә, хатын-кызлар ягына кердек. Ул нибары бер бүлмәдән генә тора. Монда йорт хуҗабикәсе кул эшләре белән шөгыльләнгән, кунакларын каршы алган. Китаплар укыган, буш вакытын уздырган. Ирләр белән хатын-кызлар яклары чишенү һәм тәһарәт алу урыны белән бүленеп торган. Кунак бүлмәсенә кергәнче аш-су әзерләү урынын карап үттек. Элек хуҗа өендә ир-ат кунаклар булганда, хатын-кыз гомумән аларның күзенә күренергә тырышмаган. Килгән кунакларны ничек сыйлаган соң хуҗабикә? Шуның өчен өйдә менә шундый кечкенә генә тәрәзә булган. Шул тәрәзә аркылы хатын-кыз үзенең ризыгын биргән. Ә инде бу яктан йортның хуҗасы пешергән ризыкны алып, өстәлгә куя торган булган. Элек менә шулай көн күргән әби-бабаларыбыз. Хәзерге вакытта бу йорт инде тарихи һәйкәл һәм монда музей урнашкан. Кем йорты соң бу дип сораусыз? Шушы йорт безнең авылыбыз тарафыннан мөхтәрәм кылынган Габделгани Минзарипов тарафыннан. Бездән 7 километр ераклыкта урнашкан Шырдан авылыннан 1947 елда күчереп салына шушы авылга. Аны җимермичә, саклап күчереп китерүнең сәбәбе дә бар. Бу Каюм Насыйриның туган йорты. Соңгы көннәренә кадәр Габделгани Минзариф аны саклап, кыйммәтле ядкәрләр белән тулыландырып яши. һәм ахыр чиктә йортны олуг мирас итеп авылдашларына калдыра. Татарстанның Милли музеенда хезмәт итүче Абзалина Рәмзия ярдәме белән ул музей булып эшләп китә. Ел саен тулыландырыла. Сирәк очрый торган экспонатлар да бар. Коръәнчек, ул инде кечкенә подвеска ролен үти торган менә шундый кечкенә Коръәнчегебез бар. Шулай ук бик безнең алтын фондыбыз булып саклана инде ул. Унтугызынчы гасырга караган гарәп телендә язылучы китаплар да саклана. Аларны Каюм Насыйри үз эшчәнлегендә дә кулланган. Китапларны элек катыргы кәгазьдә ясалган тартмачыкларда саклаганнар. Ә менә бу китап. Русча, татарча сүзлек бу. Ул төзегән, Каюм Насыйри төзегән сүзлек. Каюм Насыйри исемендәге архитектура-этнография комплексында олуг мәгърифәтчебезнең хезмәтләре турында мәгълүматлар да саклана. Монда килгән туристларга шулар хакында сөйлиләр һәм, гомумән алганда, унтугызынчы гасырдагы татар тормышы яшәеше белән таныштыралар. Самовар кайнатып чын татарча чәй ясыйлар, төрле уеннар үткәрәләр. Зөя шәһәрчегенә сәяхәт туристик маршрутына кергән әлеге музей ел саен меңгә якын кеше кабул итә. Татарстанда гына түгел, Россиянең төп башка төбәкләреннән дә безгә бик күп туристлар килә. Хәтта Германиядән, Кытайдан килделәр. Менә безнең апрель аеннан инде безнең хәзер сезон башлана. Димәк, музейга алып барган сукмак дөньядан килгән башка милләт вәкилләренең аяк эзләрен әле дә саклап, яңартып тора. Халкыбызның тарихы, олуг мирасы гасырлар дәвамында җуелмасын иде, дигән теләктә калабыз. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Олы Ачасыр авылы, Яшел Үзән районы. Пулеметчы Таисия Сабирҗанова җиңүне Варшавада каршы ала. Бишенче августта авылына кайта. Бүгенгедәй хәтерлим, дип сөйли ул күз яшьләренә тыгылып. Бүген Хәтер мәңгелек сәхифәсендә Теләче районы Күкчә авылының Бөек Ватан сугышы ветераны Таисия Сабирҗанова. Без Татарстанның Теләче районы Күкчә авылында яшәүче Сабирҗановлар гаиләсендә. Дүрт буын вәкилләре бәхет нәрсәдә икәнен аңлап гомер итә. Таисия апа инде 10 дистәсен ваклый. Бөек Ватан сугышы ветераны. Аның белән аралашу үзе бер гомер. Әтием китте сугыш башлануга. 26 нчы елгы энем миннән соң китте, көз көне. Мин май аенда киттем, 43 нче елның. Менә шул әни военкоматка барып җылап сорап та караган ие. Малаем да китә, Ирем дә сугышта үлде, кызымны гына ичмасам калдырмассызмы дип. Башта Казанда тордык, аннары Смоленский өлкәсендә хезмәт иттем. Аннан киттек нигә? Польшага. Польша җирендә хезмәт иттек без. Алгы линия Алга таба барган саен алар артыннан безне җөрттеләр. Без пулеметный э, нидә хезмәт иттек. Зенитно-пулеметный полкта. Пулеметчы булдык. Яхшы белгәч, мине аннары командир отделениесе итеп тә куйдылар. Җиңү көнен кайда каршыладыгыз? Җиңү көнен нидә? Варшавада. Безнекеләр Берлин янына барып җиткәннәр инде, Берлин өчен сугышалар. Безне шунда Одер дигән елга булган, э, шул күперне сакларга дип без җыенып торадырыек. Э, ни китәргә хәбәр генә көтеп торадырыек. Сугыш бетте дип хәбәр килде, без анда бармадык. Шунда калдык Варшавада. Варшавада сугыш беткәч, августка хәтле хезмәт иттем. Августның бишесендә кайттым. Менә әле дә хәтерлим кайтканымны. Сеңелләрем каршы чыгып алды инде. Сеңелләрем мин э, нидән товарный нидән машинадан төшкәч, без болында яшидер идек тегендә, авыл эчендә түгел. Әнә шуннан төшкәч, болын буйлап кайтадыр идем. Э, ни, ат көтүчесе күргән дә минем кайтканны, безгә җөгергән сөенче алырга. Сөенче алырга килсә, ишек бикле, балалар өйдә кечкенә, кечкенәләр бит алар. Бикләнеп жаталар икән. Чыгыгыз марҗа балалары. Әти, э, апаегыз кайтып килә, нишләп бикләнеп жатасыз дигәч, тегеләр ишекне ачып, чәчләрен туздырып, минем каршыма йөгереп чыктылар. Безгә кайтканда күчтәнәч итеп бирделәр инде, шикәр бирделәр. Песок бирделәр әз генә. Аннары ике күлмәклек материал бирделәр. Менә шулар белән кайттым мин. Балалар, сеңелләрем шикәрне күргәч, апай, бу нәрсә диләр. Аларның шикәр дә күргәннәре булмады шул менә. Хәзерге тормыш көн саен кунак сые инде менә шул. Бүтән әйтеп булмый. Менә безнең тапшыруны бөтен дөньядагы татарлар карый. Менә нинди теләкләр теләр идегез? Сугышта катнашкан ветеран буларак, менә безнең татар халкына нинди теләкләр җиткерер идегез? Нинди теләкләр телим инде? Дөнья тыныч булсын, иң беренчесе. Саулык, сәламәтлек. Дөнья тыныч булсын, сугыш булмасын. Сугышның кирәге юк аның. Сугыш бик начар нәрсә дигән ул. Менә шушы шушы тормышка риза булып яшәргә тиешбез. Шатлана-шатлана яшәсеннәр тынычлыкта. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәрвакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.